Сәлам дуслар. Бик күпләрегез ишеткәнсездер, минем инде Instagram битемне взломать иттеләр. Һәм менә бу видеоны төшерергә булдым, чөнки бик күп дусларым, туганнарым аркылы, бик күп кешеләр аркылы миңа сәламнар юллыйсыз, хәлләремне беләсез, мине онытмыйсыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Бер көн иртә белән, иртәнге 5 чакта миңа SMS килгән. WhatsApp'ка ниндидер аңлаешсыз номердан. Инглиз телендә. Һәм моны иртәнге җиддә күреп, алып укыдым. Без моны тәрҗемә иттек. Анда язылган иде, сез Instagramда авторские праваларын нарушаете дип. Сезнең бер фотогыз нәрсәдер алып атырга кирәк дигән. Алып атмасагыз, сезне 24 сәгать эчендә Instagramдагы битегезне удалять итәләр дип инде. Әлбәттә, мин паникага бирелдем. Без разбирать иткәнче, инде мине взломать иттеләр. Без аңлап алганчы, бу мошенниклар, бу минем хатам. Без ссылка аркылы, менә шундагы ссылка аркылы шул фотоны алып атырга тырыштык һәм моны эшләргә кирәк булмаган икән. Шуңа күрә дуслар, сак булыгыз, чөнки мошенниклар бик күп. Бу интернет челтәрләрендә генә түгел, менә кредит буенча, банк буенча һәрвакыт шалтыраталар. Игътибарлы булыгыз. Сезгә бик зур рәхмәтләрен белдерәм. Алла берсә минем битемне кайтарырлардыр дип өметләнәм. Чөнки инде без аның өстендә бик нык эшлибез, һәрвакыт язабыз. Һәм сезнең дә поддержкагызны көтәм. Бик зур рәхмәт сезгә мине онытмаганыгыз өчен.